Сәлеметсіз достар. Нешік сіздің хәлләр? ТопКлип программасында барысы да тәртип. Тауышлар килә, клиплар ярыша. Җырчылар шулай ук тик ятмый. Бу тәнчә булуы мөмкин дә түгел. Чөнки көрәш бик кискен, урыннар тәртибе көн сайын диярлек үзгәреп тора. Һәм бу атнаның ахыргы нәтиҗәләре турында төгәлрәк тукталасы килә. Узган атнада 9-нчы баскычта булган клип бу атнада төшеп кала. Хәтерләсәгез, әлеге урында Айгөл Бариеваның "Үйгә кайтыр юллар бар" әле клибы иде. Инде ничә атна рәттән Айгөл барыбызга да өйгә алып кайта торган дөрес юлны күрсәтеп килде. Һәм сез әлеге юлны истә калдыргансыз дип ышанам. Чөнки Айгөлне инде без рәхмәтләр әйтеп, сатып калабыз. Без җыясы ризык бетмәгәндер, без эчәсе сулар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Әлдә шөкер мең чакрымнар ура, өйгә кайтыр юллар бар әле. Һәм инде баш тартмыйча гына күч тәрәшне кабул итеп алыгыз. Ул да булса бу атнаның премьерасы Гүзәл Уразовадан "Гомерем син" дип исемләнгән яңа клип. Гүзәлнең клиплары бик күп. Саный китсәң, 20-гә якын клибы барлыгы билгеле. Һәм шунысы кызык, аларның күбесе чит илдә төшерелгән. "Гомерем син" клибы да шулай ук. Карагыз һәм тавыш бирегез. Тоғызынчы баскычта Рустам Трапезниковның "Кая китте мәхәббәтең" клибы. Узган атнаның 5-нче урыны белән чагыштырып та булмый. Тавышлар кимеде. Хәтта Рустамның ВКонтактедагы битендә "Дуслар, газга тагын бераз гына бассагыз, без беренче булачакбыз" дигән язуы да кызганыч булышмады.
Бәлки сіз газ белән тормоз педальләрен генә бутагансыздыр. Бар кешедә кызганайды, икебез очрашканда. Еламадык та, белмәдек тә, юлыбыз айрылганда. Кая китте мәхәббәтең, әллә толдымы яхыга, сагынып кетеп тарам җаным, тик кайтмыйсың син яныма. Ялганыбыз ике ярында, каю таулар арада. Очрашырбызмы, күрешербезме, кем белә, аны кем белә. Кая китте мәхәббәтең, әллә толдымы яхыга, сагынып кетеп тарам җаным, тик кайтмыйсың син яныма. Кая китте мәхәббәтең, әллә толдымы яхыга, сагынып кетеп тарам җаным, тик кайтмыйсың син яныма. Кая китте мәхәббәтең, әллә толдымы яхыга, сагынып кетеп тарам җаным, тик кайтмыйсың син яныма. 8-нче баскычны яулаган Ирек Галиевның «Мин көтәрмен сине» клибы атна дәвамында 5-нче урынга кадәр менеп төште. Күрәсез, тавыш бирүчеләр 1-2 көн бигрәк тә актив булып алганнар. Ә бит 1-2 көн генә түгел, атна буе шулай SMS юлларга кирәк. Монысы исә миннән беренчелекне ничек яуларга дигән сорауга җавап булсын. Көтәрмен сине гомрем буе, килмәсә дә синнән хат хәбәр. Сагнуларым сыймый дәрьяларга, ник юксына микән бу кадәр. Мин көтәрмен сине,
to'xtagancha saatları kötülerden indi ümit üzüp kuyulgancha ko'nglim gulları men ko'tarman seni innarimdan şar qanotlarim tolgancha ümit uşağında so'nggi ko'mir yonib bitib kulga qolgancha Gündüp tündüp turmam men kötärmen Kışlar alıp yürek жылынан Tınım bilen ertip teres buzun Көзім almay qaytır yolundan Men kötärmen seni Kötä toxtagancha saatları Kötülerden indi ümit üzüp kuyulgancha ko'nglime gulları Men kötärmen seni innarimdan şar qanotlarim tolgancha ümit uşağında so'nggi ko'mir yonib bitib kulga qolgancha Sen ming'a to'yam sening dabit Gül tortila ming'a bor hisin Her yıl her kun so'yin ming'a toba Birergina adım yasasin Men kötärmen seni Kötä to'xtagancha saatları Kötülerden indi ümit üzüp kuyulgancha ko'nglim gulları Men kötärmen seni innarimdan şar qanotlarim tolgancha ümit uşağında so'nggi ko'mir yonib bitib kulga qolgancha Yonib bitib kulga qolgancha Kulga qolgancha Венера ханым Ганиева bu arada gastrollarda yeri. Onun Yıldızlar Fabrikası diп аталган проекты әлегә Россия Федерациясының күп кенә шәһәрләренә барырга планлаштыра. Bu концертларда Венера Ганиева берничә вазифаны башкара. Беренчедән ул җырлый, икенчедән концертны алып бара. Һәм инде үзе профессор булгач, остаз буларак та чыгыш ясый. Чөнки аның күп кенә шәкертләре нәкъ менә Йолдызлар фабрикасында катнаша да инде. Ә клипка килгәндә ул бүген 7нче урында. Риза. Үткән инде алга карап, үтәр юлына матур үтеп,
Тавыш! Yo'qsa шауламыйсыз. Бары тик Ирка белән Динер Сәлимовның яши хөрмәттә клибына узган атнада тиңнәр юк иде. Бүген исә хәтта беренче бишлеккә дә кирмәде. Күрәсең, тавыш җитмәгән. Яисә инде бүтәннәргә күбрәк юллый башлаганнар. Андыйлар исемлеге киләсе бишлектә булыр. Хәзер исә number 6, 6нчы урын. Ялкыннан яралган, нур булып таралган, нидән соң ни гүзәл хатын кыз. Аңласаң син аны, аңларсың дөньяны, үтмәсләр гомерең һич ялгыз. Омтылыйк биеккә, ашыгыйк бәхеткә, уздырмыйк без бушка гомерне. Уйларда уйланган, җырларда җырланган, югалтмыйк яулаган кадерне. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, аллар, кешене кешеләп, яңгыратып бу дәртле җырларны. Хөрмәтле башыем, каршыга мин киләм, бүләк итәм шушы гөлләрне. Шат булсын күңелең, атсын гүзәл таңнар, ямьләтеп киләчәк көннәрне. Рәхмәт кенә диям, елмаям һәм көләм, тормышларны гөлләр итик без. Яшәгәндә җырлап, бергә көлеп уйнап, бик тиз килмәс безгә моңлы көз. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, аллар, кешене кешеләп, яңгыратып бу дәртле җырларны. Güzellik, матурлык, улысы батырлык, хөрмәтле яшәкче дусларны, аллар, кешене кешеләп, яңгыратып бу дәртле җырларны. Güzellik, matırlık, uluse batırlık, hürmetle yaşıkçı dostlarını, Allah, kişine kişilep, yanlarati kudretli varını. Güzellik, matırlık, uluse batırlık, hürmetle yaşıkçı dostlarını, Allah, kişine kişilep, yanlarati kudretli varını, yanlarati kudretli varını. Бу атнада авыл кызлары бары тик 5нче урында. Кайсы район, кайсы авыл дисезме? Сүз Лилия Муллыгалиеваның "Без бит авыл кызлары" дип аталган клибы турында бара. Әлеге клипта Лилия генә түгел, анда катнашкан авыл кызлары да җырлый бит. Әле күрмәгән һәм ишетмәгән булсагыз, игътибарлырак булыгыз. Каршы алыгыз, кызлар җырлый. Сәлам. Wow, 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 wow,
Шәһәрне сакылыйбыз, авылдан чыкканы булсак та, заманнан калышмыйбыз. Өч почмак бәлеше пешереп, пикиш кунак сыйлыйбыз. Ул табынны һәм кунакчын, авылның кызлары без. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Сыйырында савабыз, без пешәнендә чабабыз. Кирәк икән әле хәтта, утынында ярабыз. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Элгир егетләр ярый итә, чибәр авыл кызларын. Саклап, яклап яшәр өчен җирдәге йолдызларын. Уңган тырыш булсын һәр чак авыл егет кызлары. Гөрләп балкып кына турсын татарның авыллары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Утта янмый, суда батмый, авылның йолдызлары. Авылны гөл бакча итә, кызларның булганнары. Шәһәрне дә ямьләндерә, авылның уңганнары. Бериштән дә курыкмыйбыз, без бит авыл кызлары. Без бит авыл кызлары, без бит авыл кызлары. Эльмира Нәгыймова. Юк, алай гына түгел. Эльмира ханым Нәгыймова. Яисә әни кеше Эльмира дип игълан итимме соң? Кыскасы, ишетегез. 14 октябрь көнне Эльмира Нәгыймова һәм Руслан Кирамуддиновның уллары туды. Менә ичмасам шатлыклы һәм сөенечле вакыйга. Инде мин барысын да белешеп өлгердем. Егет 3 килода 100 грамм авырлыкта һәм буе 52 сантиметр. Минемчә, баскетболчы булыр. Әти-әнисе каршы килмәсә. Бу атнада малайга исем кушачаклар. Әлегә исемен әйтми торам. Икенче тапкырга калсын. Сез, дуслар, тавышларны активрак юллагыз. Булачак спортсмен эчендә булсын.
kimde alışıp kıralımı senin güçlü iğnelerine sen kömelim sandığında benim altın bir tügüm vakit nurları tarala bir sirpesen kirpigim vakit nurları tarala bir sirpesen kirpigim. Yaşlıkta көңелімде сөнмес uşaklar yoktun Bulmay bulay sensiz yaşap men sena kiri koydum Sen көңелім sandığında benim altın bir tügüm Бақыт нурлары тарала bir sirpesen kirpigim Бақыт нурлары тарала bir sirpesen kirpigim bir sirpesen. Пьедесталга кабат мәхәббәтсез булмый дөньяда клибы кайтты. Берничә атна рәттән инде ул шактый баскыч аска төшеп киткән иде. Ә ул арада Гөлназ икенче клибын төшереп ята икән. Яңа клипларында хәтта бер пси баласы да катнаша ди. Клипка дип тапкан мәшине Гөлназ үз тәрбиясенә калдырган. Хәзер безнең гаилә тагы да ишәйде дип сөенә ул. Ә сез аның 3нче урынга менүе өчен сөенегез. Һәм алдагы атнада тагы да активрак булыгыз.
Күнде йылдыз соқталығанда, йөрәккәйем бигрәк ялкынлана. Шунда гына аңлыйм, шунда гына мәхәббәтсез булмый дөньяда. Мәхәббәтсез булмый дөньяда. Бу атнада Батыровалар кабат 2нче урында. Мондый яхшы стабильлектән файдаланып, игезәкләр белән бу атнада булган бер хәлне сөйләп китәсем килә. Рамилә әйтүенчә, ул икесенең дә паспортын алып, ксерокопия ясатмакчы булган. Үзенекен беренче булып, аннан Разиләнекен дә суза. Ксерокопияда утырган ханым, туташ, нигә сездә 2 паспортсың дип аптырап сорау бирә. Юк, сез аның исеменә игътибар итегез дип җавап кайтарган Рамилә. Теге ханым исә, мин инде 3 көн ахырында түбәм китә башлаганмы әллә дип уйлаган идем дип сөйләп куя. Рамилә һәм Разилә, бу ике исемдә 2 хәрефтә аерма бар. Әллә берәү генәме? Вакытлар узса да, бик кыен булса да, йөрәк түрендә бит урының. Күкләргә күтәргән, өмөткә тәргән, син бит моңа сөю җырамана. Газаплар да сынмас, мәңге яз иленә чакырган. Аның тылсымыннан, сөюнең нурыннан, тормыш күкләре без яктырган. Юк һәм юк дисәң дә, барбыз шуңа риза, кичерешләр тулы бер дөнья. Язмышта, сагышта, дөрестә, ялгышта, шулай икән барсы да сыя. Юк һәм юк дисәң дә, утыңа кисәң дә, бар ул җирдә мәхәббәт. Ул
Ниһаят, ТопКлип хит парадының җиңүчесен билгеләр вакыт килеп җитте. Һәм бу атнада моңарчы безнең хит парадта булмаган, күрелмәгән хәл дуслар. Әле узган атнада гына хит парадка килеп керүенә карамастан, Оксана Дмитриеваның "Мин күкләрдән сине сорап алдым" клибы ТопКлипта атна башыннан ук беренче баскычка менеп урнашты. Һәм алдагы көннәрдә тавышлар саны артты гына. Һәм бүген аңа тиңнәр юк. Каршы алыгыз, беренче урын. Жаным йылаганга тезләндем дә, мин күкләрдән сине сорадым. Күк йөзеннән якты йолдыз очты, син киләсең диеп юрадым. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Яратырмын йөрәк талганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы. Юрауларым бушка китмәделәр, йолдыз кебек килдең яктырып. Сөю газапларын сагышын юып, сөенечләремне арттырып. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Яратырмын йөрәк талганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы. Ярсулардан шашкан хисне тоеп, йомшак нурлар сиптең яныма. Шифа булып кирдең күңелемә, дәва булып тамдың җаныма. Мин күкләрдән сине сорап алдым. Яратырмын йөрәк талганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы, мин күкләрдән сине сорап алдым. Яратырмын йөрәк талганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы, бары сиңа гына табынырмын. Күкләр безне үзенә алганышы. Шуның белән ТопКлип хит парадының бүгенге чыгарылышы тәмам. Хөрмәтле телевизор караучылар, ярышта катнашкан клипларның һәм җырчыларның җиңүе бары тик сездән тора. Шуңа күрә сайтыбызга кирип һәм SMS аша тавышларыгызны юллагыз.
SMS-ларның күпкә файдалырак икәненә тагын бер кабат басым ясыйм. Шуңа күрә күбрәк SMS юллагыз. Чөнки бер SMS тавыш 10 интернет тавышка тәңгәл. Тавыш бирү алдагы җомга көнендә көндезге сагат 12-дә туктатыла. Сез дә тавыш биреп яраткан клипларыгызга шиңәргә ярдәм итегез. Ә мин Ильяс Газизов бүгенгә сезнең белән сау буллашам. Алдагы атнада очрашырбыз. Пока.